Hey, selam barchangizga. Sizning bilan men Ilnaz Gabidulin, top 5ning shiratdagi chiqarilishi hazır. Әлеге чыгарылышны карый башлаганчы, дуслар, сезгә тәмләп шәй куярга киңәш итәм, чөнки әлеге чыгарылыш аппетитны ачачак, баштагы уй-хыялларны һәм инде әлбәттә аш казанын кытыртачак. Бу бик тәмле чыгарылыш булачак. Сизәсезме? Нинди тәмле ис таралды. Сүзне озакка сузмыйча, бүгенге бишлекнең нәрсә турында булачагын әйтеп үтәм. Biz бүген 5 иң популяр татар ризыгы турында сөйләшербез. Рейтингның беренче урынында нәрсә булыр икән? Бәлешме яки эшпишмакмы? Бәлкем шәкшәктер. Хәле пәрәмәш тә бар. Мин бөтенесендә беренче урынга куяр идем. Ишетәсеңме минем ашказаным ничек улый? Кичкә хатырыма шалтыратып, бәлеш закат әйтергә кирәк. Ә хәзер башлыйбыз. Бишлекне эченә ит салып, майда пешерелгән кунак ашы ачып җибәрә. Текстны нинди акыллысы язды ул? Гомумән, мин татар халкы ризыклары арасында ит салынмаган ризыклардан гүбәдия белән шәкшәкне генә беләм. Миңа калса, төрле якта пәрәмәшне төрле эшлек белән пешерәләр. Кайдадыр ит салалар, кайдадыр бәрәңге буламыгы, кайдадыр иремшек. Пәрәмәш ул татар халык ашларының иң гади һәм халык яратып ашый торган камыр ризыгы. Сыер яки сарык итеннән ясалган, вак итеп туралган, суган салынган фаршны камыр эченә салалар һәм кырыйларын бөтереп, майда кыздыралар. Татар халык ашлары китабында менә шундый классик рецепт китерелгән һәм инде пәрәмәш безнең бүгенге бишлекнең лаеклы 5нче урынында. Хөрмәтле туристлар, әгәр Татарстанны якынрак беләсегез килсә, сезгә татар халык ашлары ризыкларын татып карарга киңәш итәм. Тәмле эшпишмак, туклыклы бәлешне бер татып каравыгыз җитә һәм инде сез шунда ук татарча фикерли башлыйсыз. Моны сезгә мин туганнан бирле әнием, әбием, милли ризыкларын ашап үскән егет Илназ әйтә. Ширатта 4нче урындагы ризык. Эченә бәрәңге измәсе яисә тары боткасы салынган һәм майда кыздырылган камыр җаймасы. Татар халкының Мексикадагы така һәм Грециядагы гироска җавабы. Кыстыбый яисә күзикмәк татар халкының иң популяр ризыкларының берсе. Соңгы елларда җирле пешекчеләр кыстыбыйны төрләндерергә тырыша. Эченә ит котлеты, балык яисә яшелчәләр салынган кыстыбыйларны очратырга мөмкин. Ләкин минемчә, атланмай сөртелгән, эченә бәрәңге буламыгы салынган кыстыбыйдан да тәмлерәге юктыр. Килешәсезме? Ит бәрәңге, боллы ризыклар бишлектә юкмы? Бар әлбәттә. 3нче урында бәйрәм табынының күрке зур түгәрәк бәлеш. Бәйрәм табынының төп ризыкларының берсе. Ул ана сөте сыман туклыклы, Татарстанга кунакка килү хыялы сыман татлы. Гүбәдиянең эшлеге катлаулы. Аның төбенә кырт салына. Юк, дуслар, борчылмагыз. Тәмле кырт ул. Сез уйлаган кырт түгел. Кырт алтын су төскә кергәнче сөттә кайнатылган иремчек ул. Кыртны пешкәндеге, баллы йөзем һәм вак итеп туралган йомырка катнашмасы каплый. Гүбәдиянең тәмлелеген сүз белән генә аңлатып булмый. Әле кыртын да әни күргәнче сөт белән булгатып ашасаң, әниемә эшпишмак, хатыныма гүбәдия пешерергә кушам. Ашарыга икән ашарыга, үзеңне жәлләмичә, безгә диелгән гомерләр түгел бит әллә ничә. 2нче урындагы ризыкның тарихы татар халкының борынгы бабаларына һәм күчмә кабиләләргә барып тоташа. Ул вакытта эшпишмак юлдагы кешеләрнең тиз һәм туклыклы тамак ялгау чарасы була. Бүген исә ул татар халык ашларының гына түгел, милли бәхетнең дә символы. Эшпишмакка багышлап скульптуралар ясыйлар, фильмнар төшерәләр, интернет челтәрләренә шаян фотографиялар элеп куялар. Ә сез беләсезме, Казанның кайсы урынында эшпишмакка зур Хайкел куелган. Әгәр сиңа яңа миштән пешеп чыккан эшпишмакларны кайнар шулпа белән тату бәхете насыйп булган икән, димәк сиңа татар халкының кунакчылыгының иң югары ноктасын татып карарга насыйп булган. Сүз уңаеннан эшпишмакка багышланган бер генә татар җыры да юк дип беләм мин. Татар эстрадасы җырчылары, эшпишмак турында җыр язу идеясын сезнең ышанычлы кулларга тапшырам. Ә шигырьнең башы булайрак булсын. Шимбә кайтам авылга, әнинең эшпишмагы сәбәпче барына. Ә хәзер беренче урындагы ризыкны белер чак. Татарстан кунаклары аны бүләккә дип яки сувенир рәвешендә
тонналап алып китәләр. Казанның 1000 еллыгы хөрмәтенә 2005 елда шәһәрдә авырлыгы 1000 кг, майданы 13266 квадрат метр булган милли ризык әзерләнә. Майда кыздырылган һәм балга тиргән йомшак камыр кисәкләре милли татлы ризык һәм татар халык ашларының алтын хәзинәсе ул шәкшәк. Шәкшәкне шоколад, кунжут, чикләвек һәм башка бик күп тәмләткечләр белән ясыйлар. Татарстан турында сүз чыгуга чит ил кунаклары шәкшәк турында да мәгълүмат ишетә. Шуңа күрә шәкшәкне безнең милли кухня символы дип атарга да мөмкин. Хәзер сез видеоны карап бетереп, тәмләп шәйләр эчкән арада комментарийга үзегезнең фикерләрегезне, үзегезнең теләкләрегезне язып, әлеге видеога лайк куеп, дусларыгызга җибәреп, миңа бик нык булыша аласыз. Ә мин исә сезнең белән сау булашам һәм киләсе бишлекне пешерә башлыйм. Ой, пешермим инде, әзерли башлыйм. Ашыйсым килә, ярар, сау булыгыз дуслар.